Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад, ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, без менә хәдис дәресләрендә шушы Ибн Аббастан килә торган бик әһәмиятле, бик зур, күп файдалар туплаган хәдистә туктаган идек инде. Бу хәдис безнең Тирмизи җыентыгында килә. Бу хәдисне инде без берничә дәрескә бүлербез. Чөнки һәрбер сүзе шундый тирән аңлатуга, бәян кылуга мохтаҗ. Менә бу хәдис әйткәнебезчә Ибн Аббастан риваять ителә дигән идек. Менә бу хәдисне Ибн Аббаска Пәйгамбәр саллаллаху сөйләгән вакытта әле Ибн Аббас теге яшь була инде, олан диек инде, кайбер риваятларда килә 14-15 яшь булганда инде. Менә ул да кунта хальфа нәби саллаллаху алейһи ди, бер вакытта шушы ни хайван өстендә инде барганда ди, аның артында утыраем ди инде, һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва борылды да ди, һәм әйтте ди, фәкале я гуләм дип, и олан. И, гуләм дигән сүз гарәп телендә инде ул шундый бик матур, теге мөлаем сүзгә ия инде, теге, и, менә татар телендә бар, и улчыгым, и улым, и кызым ди, шундый йомшак матур. Монда да я гуләм ди, и олан ди, шундый матур итеп, йомшак итеп инде мөрәҗәгать итә. Һәм менә галимнәр әйтә, менә бу яшенә, яшүсмер бит инде, шулай бит, 14-15, теге кайбер кеше, әй, үскәч аңлар әле ди, әле мондый теге әһәмиятле зур мәсьәләләрне аңа сөйләп тормыйм әле дип, кайбер бит инде балаларны без нитәбез, кечерәйтәбез. Әмма Пәйгамбәр саллаллаху шундый яшь булуына карамастан, нинди әһәмиятле күңелне, менә йөрәкне диек инде Аллаһы Тәгалә белән бәйли торган бик мөһим сүзләрне җиткерә. Әле моны без менә бу яшьтә дә, 30, 40, 50 яшьтә дә әле аңлап бетермәскә мөмкинбез. Әмма Пәйгамбәр саллаллаху кечкенә генә яшь кешегә дә шундый олуг, мөһим сүзләрне өйрәтә, әйтә. Инни уаллимука кәлимәт ди. Ягъни мин сиңа ди шундый сүзләр өйрәтәм ди, әйтәм ди. Ягъни инни уаллимука кәлимәт, мин сине ди өйрәтәм ди, әйтәм ди шундый сүзләр аның игътибарын җәлеп итмәкче була. Сөйләп китми. Эй, Ибн Аббас, менә шундый-шундый бул дип. Шулай эшлә, болай булырсың дип. Юк. Ягуләм ди, башта карагыз, игътибарын юнәлтә. Эй, олан ди. Эй, улан ди, мин сиңа ди, ягъни бик мөһим, бик файдалы сүзләр өйрәтәм ди. Ягъни игътибарын җәлеп итә, тыңласын өчен ди. Һәм галимнәр әйтте, менә бу бала тәрбиясендә дә баланы кечерәйтеп торырга ярамый. Әй, бу кечкенә әле, әй, бу аңламый әле, үскәч аңлар әле, үскәч белер әле дип. Чөнки пәйгамбәр яшь кешегә дә шундый бөек сүзләрне өйрәткәч, балаларның тәрбиясенә дә кечкенә вакыттан шундый Аллаһ белән бәйли торган, Аллаһ Тәгалә турында сөйли торган, Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен раслый торган сүзләр җиткерергә, аңлатырга кирәк. Һәм менә монда да әйтте, нәрсә ди? Ихфазилла яхфазык ди. Ягъни Аллаһны сакла, Аллаһ сине саклар ди. Анда сорау туа, ничек инде Аллаһны сакла, Аллаһ сине саклар. Аллаһны бит инде саклап булмый, шулай бит? Чөнки Аллаһ шундый зур көч кодрәткә ия зат, ул киресенчә безне саклый, без аны берничек саклый алмыйбыз. Әмма галимнәр әйтте, Аллаһны саклау дигән сүз монда нинди мәгънәгә? Аллаһның хакларын сакла. Аллаһның чикләрен сакла. Ягъни Аллаһы Тәгалә менә фарыз иткән гамәлләрне үтәүне сакла. Аны бозудан сакла. Һәм тыйды икән, чик куйды икән, менә бу хәләл, бу харам. Шушы хәләлнең чигеннән харам чигенә чыгудан саклан. Худуд, чик бар. Шушы чикне сакларга тиешбез. Аллаһка гыйбадәт кылу, Аллаһка тиңдәшлек кылу чик. Пәйгамбәр саллаллаху өйрәткәнчә генә динне тоту, аның чиге нәрсә? Бидгать кылу. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә хәләл иткән ризыклар, эчемлекләр бар, аның чиге нәрсә, аны сакламыйча харам хәмер эчү, харам үләксә ите, дуңгыз ите ашау. Ягъни чик. Шушы чикләрне саклыйсың икән ди, Аның динен, аның шәригатен инде, әмерләрен үтәп инде. Шулай бит, син шушы Аллаһның хөкемнәрен, Аллаһны саклаган буласың. Ягъни Аллаһның динен саклаган буласың. Аннары сине Аллаһ саклар ди. Әле Аллаһ сакларга, Аллаһ ничек безне саклый, аңа күчербез. Әмма аңа ниткәнчә хәтлек менә әле тагын да э, нитәсе килә, шушы саклау нәрсәләрне сакларга кирәк кайбер мисаллар белән тагын да аңлар өчен. Менә Аллаһ Тәгалә Тәүбә сүрәсенең дә 112 аятында әйтә: "Вал хафизуна ли худудилла". Аллаһның ди чикләрен саклаучылар ди. Шушы гөнаһ кылмаучылар итагатьтә генә үткәрү гомерләрен. Хафизуна ли худудилла. Саклыйлар ди. Хафиз, ягъни саклаучы. Шулай бит инде саклыйлар ди Аллаһның чикләрен ди. Һәм Аллаһ Тәгалә менә бик күп җирләрдә диек инде, аятларда, Пәйгамбәр саллаллаху инде э, ниләрендә, хәдисләрендә менә Аллаһның шушы кайбер әмерләрен сакларга куша. Менә Коръәндә дә алсак, саклау. Мәсәлән, Бакара сүрәсе Аллаһ Тәгалә иң зур гыйбадәтне сакларга куша. Мәсәлән, Бакара сүрәсе 238 аятында. Хафизу аля салавати ва салатул уста ди. Аллаһның э, Аллаһ Тәгалә менә безгә йөкләгән намазларны ди саклагыз ди. Үтәгез генә дими, укыгыз гына дими, саклагыз ди. Тиешенчә үз вакытында камил рәвештә тәһарәтләр алып, хушуклык белән менә малны ничек саклыйбыз, байлыкны, шулай бит? Сәламәтлекне төрле җәрәхәтләрдән, авыртулардан сакларга тырышабыз, дарулар эчәбез, иммунитетны ныгыта торган төрле үләннәр эчәбез, саклыйбыз бит. Малны саклыйбыз исраф итүдән, малны бигрәк яратабыз, калтырап кына торабыз, артык чыгып китүдән, шулай бит. Менә шулай калтырап, борчылып торырга тиешбез намазларыбыз өчен дә. Тиешенчә вакытында укылдымы, тәһарәтне камил рәвештә алдыммы, хошуклык белән укыдыммы, ләззәт, тәм табып укыдыммы? Һәм бигрәк тә вассалатил уста ди саклагыз ди. Бигрәк тә уртанчы намазларыгызны саклагыз ди, уртанчы. Ягъни аср, икенде намазы. Ни өчен Аллаһ Тәгалә менә намазларыгызны саклагыз диде? Аннан соң искәртте, кайсы намазны? Уртанчы намазны. Асрны. Ни өчен? Менә карагыз, Аллаһ Тәгалә ничек кешенең э, психологиясен, холкын белә. 14 гасыр элек инде Аллаһ Тәгалә белгән безнең бигрәк тә шушы намазга салкын карауны. Шулай бит? Ни өчен? Чөнки иртәнге намаз ул өйдә гадәттә була, шулай бит? Илә вакыты обед вакытына туры килә. Гадәттә 12-дә обед бөтен күп җирдә, шулай бит? Ахшам намазы шулай ук нәрсә? Өйдә яки эш беткән вакыткарак туры килә инде, эштән чыккан вакыт. Ястү инде шулай ук төнлә без аны 10-да да, 11-дә дә укый алабыз, шулай бит инде өйдә. Ә менә икенде намазы нәкъ менә эш вакытына туры килә. Әйе, анда теге сменалы, теге завод эшләре, ансы икенче. Без монда сөйлибез әле күпчелек вакытны менә. Күпчелек күп эш вакыты. Менә шушы икенде вакыты көннең шундый уртасына, эшнең иң кызган вакытына туры килгәч, бигрәк тә шушы вакытны саклагыз ди. Чөнки иң авыр ул. Шу вакытыннан оялып, нитеп, шушы бүленергә икенде вакытына. Бигрәк тә шушы вакытны саклагыз. Бигрәк тә менә икенде вакытын бик те вакытын сузырга, сәгатьләр буе сузырга ярамый. Тырышырга кирәк аны менә. Ну, 15, 20, 30 инде теге артык нитсәк инде. Әмма менә сәгатьләп ни бик э, нитергә ярамый, сузырга. Ярап бик җитди гозер булса гына инде анда. Авыртып ятасың, тора алмыйсың ди, анда бер ничек җыелыш та чыгып китеп булмый, берничек тә ди инде әзрәк кенә кичектерсәң, инде теге 30-40 вакыты чыгармыйча гына ансы куда ни шло, русча әйтмешли инде. Әмма тырышырга кирәк, ни өчен? Шушы вакытында. Менә нәрсәне без өстен күрәбез. Аллаһ Тәгалә безгә сайлау куя. Икендене укыйбыз микән шул вакытта яки инде шушы эшне сайлыйбыз микән? Әмма Аллаһны сайласак, Аллаһ Тәгалә шушы калган эшебезгә дә бәрәкәт бирергә мөмкин. Чөнки менә намаз укып ял итеп алгач, без эшкә яңа көч белән тотынабыз. Чөнки рәхәтлек шулай бит, бөтен дөнья мәшәкатен онытасың, бөтен борчулар читкә тайпыла, намазга басасың, шундый рәхәтлек белән Аллаһны зикр итеп укыйсың. Аннан соң эшкә син яңа көч белән тотынасың. Менә без аны аңлап кына бетермибез. Эштән бүленү, теге нама эштән бүленәбез икән намазга, без уйлыйбыз, менә эшебез кала анда, өлгермибез. Без уйлап бетермибез. Киресенчә, шушы намаз сәбәпле без эшебез тагын да яхшырып китәчәк. Чөнки без Аллаһның әмерен үтәдек, Аллаһ безгә ярдәм итәчәк, җиңеләйтәчәк шушы эшләрне. Ни өчен? Чөнки эшне кырыйга куеп, Аллаһны без өстен куйдык. Сайлау. Сыналабыз без эш белән. Һәм Аллаһ Тәгалә Мәгариж сүрәсендә дә 34-нче аятендә әйтә: "Валлазина хум аля салатихим юхафизун." Кемнәр алар? Хакыйкый мөминнәр ди. Алар ди намазларын ди саклыйлар ди. Саклыйлар салкын караштан, саклыйлар аңа зыян китерүдән, аның вакытын чыгарудан. Һәм менә хәдисләргә карасак та, шушы саклау буенча бигрәк тә күп саклау килә, кадерен белергә. Менә шушы намазга. Мән хафаза алейһинна кунна лаху нуран ва бурхана ва наҗата яумал кыяма ди Муснад имам Әхмәд җыентында килә торган хәдистә нәрсә ди? Шушы кем намазын саклый икән ди, үз вакытында ди, укырга да шулай ук Аллаһны сакласаң, Аллаһның динен сакласаң, монда килә бигрәк тә саклау намаз турында, шулай бит? Шушы намазы кыямәт көн нур, яктылык булачак ди. Менә бөтен золымлык, караңгылык шушы намазың сиңа яктыртып юл күрсәтер ди. Һәм бурһан, һәм дәлил булачак ди, синең мусульманлыгыңа, синең иманлыгыңа бер дәлил булыр ди. Һәм наҗата яумал кыяма, шушы кыямәт көнендә уңышка ирешергә, Аллаһның газабыннан имин булырга, киресенчә җәннәткә керергә нәрсә булачак? Котылу юлы булачак, уңыш юлы булачак. Нәрсә? Намазыңны сакласаң. Намазны сакламыйбыз икән, үз вакытында укымыйча, Аллаһ таләп иткәнчә фарызлары белән, ваҗибәтләре белән, шартлары белән, сөннәтләре белән инде ул безгә нур да булмый, юл яктыртучы, безне яклаучы бурһан дәлил дә булмаячак. Без инде киресенчә инде нәрсә үкенечтә, кайгыда булырга мөмкинбез. Һәм әле менә монда шулай ук намаз дидек, менә Пәйгамбәр саллаллаху шулай ук әле тәһарәткә дә әйтә. Тәһарәт турында шулай Муснад имам Әхмәд җыентында килә торган хәдистә ла юхафизу алал удуи илля муъмин ди. Тәһарәтне ди саклый алыр ди, һәр вакытта да тәһарәтле килеш йөри алыр ди, бары тик мөмин кеше генә ди. Мусульман дими, мөмин ди. Ни өчен? Чөнки мусульман барыбыз мусульман, шулай бит инде. Бөтен мин мусульман дип йөри икән, без аны мусульман дибез. Әмма мөмин чын күңеле белән ышана торган, инана торган, шулай бит. Иманның алты нигезенә бер шиксез ышанган кеше Күп итеп изгелек кылучы, күп итеп гөнаһтан сакланучы кеше ул мөмин. Һәм менә шушы мөмин генә ди, нишли ди? Ул гына ди, шушы тәһарәтле килеш йөри алыр ди һәрдаим инде. Тәһарәтен саклый алыр ди, кем генә ди? Шушы чынлап торып Аллаһка инанган кеше генә ди. Һәм әле менә ике төр гыйбадәт бар. Чынлап та шушы хакыйкый мөминнәргә хас. Кеше шушы ике гыйбадәтне һәрдаим эшләргә тырыша икән, ул менә кешедә эчкерсезлекне, ихласлыкны тәрбияли. Менә гомумән ихлас булу бик авыр. Шулай бит? Ихласна Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәне эшләү авыр. Чөнки намазга да рия керергә мөмкин, хаҗга да рия керергә мөмкин, сәдака бирсәк тә рия керергә мөмкин, ниндидер кешегә берәр ярдәм кулы сузсак та рия керергә мөмкин, уку, укытуда да рия керергә мөмкин, ничек тырышып укый, ничек матур итеп сөйли дип шулай рия керергә мөмкин. Кешедән мактау сүзе көтәсең, мактасыннар әле, шуңа матур укып җибәрим әле дип. Әмма ике төр гыйбадәткә менә рия керә алмый. Чөнки аны кеше күрми, күрсәтеп булмый аны. Син менә тәһарәтле килешме, тәһарәтсезме? Монда лампочка да янып йөрми, кызыл, яшел шулаймы, тәһарәте бар, тәһарәте юк. Аны белеп булмый. Ә менә мин чынлап тор инанган кеше, ул тәһарәт бозды икән, тырыша тәһарәт алып куярга. Бәдрәфкә кереп хаҗәтен үтәде икән, ул тырыша тәһарәт алып куярга. Тәһарәтле килеш йөрергә тырыша. Аны кеше күрми, әмма ул күрсәтә ихласлыгын. Алла кеше күрмәсә, Аллаһ күрә бит, тәһарәтле, чиста, пак йөрим әле дип. Чөнки ул белә, тәһарәтле йөрсә, ул Аллаһның сөекле бәндәсе. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи тәһарәтне саклый ала ди, кем генә ди? Хакыйкый мөмин генә ди. Мөселман дими, мөмин ди. Аның дәрәҗәсе өстенрәк мөселманга караганда. Һәм ул белә, тәһарәтле йөрсә, ул сихердән дә, бозымнан да, күз тиеннән дә имин була. Чөнки күз тию, бозым, сихер ул керә начар, пычрак җиргә генә. Ә чиста, пак җиргә тәһарәтле килеш йөргән кеше, аның иммунитет була, антивирус үзенә күрә керә алмый. Шуңа күрә мөмин кеше генә менә тәһарәтне инде саклап йөрергә тырыша. Шулай ук әле нәрсә ураза, шулай уразага да ни рия керә алмый, белми. Менә синең каршында йөри, ул уразада диергә мөмкин, әмма хакыйкый чынлап торып уразада мал юкмы, аны без белмибез. Һәм мөмин кеше тырыша ураза тотарга, шулай бит. Дүшәмбе, пәнҗешәмбе, 13, 14, 15 менә Шәгъбан ае бара, Шәгъбан аенда тотарга тырыша ураза. Өйдә бер үзе ашамый ул, чөнки ихласлык тәрбияли. Кеше күрмәсә, Аллаһ күрә мине ди. Менә шуңа күрә тырышабыз икән шул тәһарәтле килеш йөрергә, уразалар тотырга. Бу күрсәтә, без ихласлык өстендә эшлибез. Моңа рия кертеп булмый. Мин тәһарәтле дисәк тә кеше ышанмаска мөмкин. Әмма син үзеңне мәҗбүр итеп тәһарәт аласың, чөнки Аллаһ күрә дисең. Син уразага керәсең, мәҗбүр итәсең үзеңне, Аллаһ күрә, кеше күрмәсә дә дип. Менә саклау. Аллаһ Тәгалә вахфазу әйманукум ди, антларыгызны, килешүләрегезне саклагыз ди Мәиде сүрәсендә. Һәм менә шуңа күрә әле менә саклау дигәндә шушы саклау Аллаһның әмерләрен әле хәдис килә. Менә Хаким җыентында килгән хәдистә бар бит. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә, "Ман хафиза ма байна лахьяйхи" ди, кем ди шушы ике казна арасында булган агзаны саклый икән ди, ягъни телне Вә мә бәйнә риҗләйхи, безнең ике аяк арасында булган агзаны саклый икән ди. Күрдегезме? Саклау килә. Нәрсәдән саклый? Телне гайбәттән, бухтаннан, сүгенү сүзләреннән, кешене рәнҗетүдән, золымлык кылудан телләребез белән. Һәм зинадан шушы ике аяк арасында булган нәрсәне саклыйбыз икән, нәрсәдән саклыйбыз? Шушы гөнаһлардан. Аллаһ Тәгалә ул кеше ди җәннәткә керде. Һәм әле икенче риваятендә әйтә, Бухари җыентында килә, "Мән ябман лима бәйнә лахьяйхи ва риҗләйхи адману лахул җәннә." Кем гарантия ала икән ди, шушы телен гарантия бирә икән ди, шушы телен, шушы бозык, ялган гайбәт, кеше рәнҗетә торган, сүгенә торган һәм башка һәм башка тел гөнаһларына гарантия ала икән, мин моны эшләмим дип гарант бирә икән, һәм ике аягында, ике аягы арасында булган әгъзасына гарант гарантия ала икән, зина кылмыйм дип, фахишлек, бозыклык кылмыйм дип. Мин аңа ди җәннәтне гарантия алыйм ди. Ягъни җәннәт була ди. Һәм чынлап та менә тирә-ягыбызга карасак, бөтен җир шарындагы гөнаһ ди, бозыклык шушы ике арасында йөри. Шулай бит? Тел белән күпме кеше рәнҗетелә, күпме гаиләләр җимерелә, шулай бит инде. Уйлаусыз талак бирүләр белән, рәнҗеш сүзләр әйтү белән һәм шушы хыянәт, шушы зина аркасында шулай гаиләләр җимерелә, шулай бит инде. Әтисез балалар туа, ятимнәр йорты туа. Теге балалар йорты диек, теге ятим булмаса да шушы теге ниләр белән инде күпме абортлар, күпме гөнаһ. Һәм өченче әле бар акча. Анысы инде безнең бу темага әле кагылмый. Анысы аерым хәдисләр килә инде. Мин сезнең факирлектән куркмыйм ди, шушы дөнья ачылып, шушы дөньяга омтылып, акча өчен ди бөтен кешелек сыйфатын югалтып инде акчага табына башлау анысы икенче. Менә тирә-якка карасак, име, Бөтен гөнаһ шушы өч әйбердән тора. Тел афәте, телдән күпме гөнаһ кылабыз. Зина, тән, э, җенси әгъза һәм акча. Шушы акча өчен кан коела, сугышлар башлана, шулай бит инде кеше э, намусы пычратыла. Менә шушы өч төр әйбердән үзебезне саклый алабыз икән, әйме? Җәннәт гарантияләнде. Әмма шушы өч әйбердән инде саклану бик авыр. Әмма сакланабыз икән, нәрсә ди? Яхфазык. Аллаһ сине саклар ди. Аллаһ сине саклар ди. Аллаһның саклавы галимнәр әйтте икегә бүленә ди. Беренчесе шушы дөнья мәнфәгатен саклау. Аллаһ Тәгалә безне саклаячак нәрсә? Дөньяви яктан. Сәламәтлегебезне төрле чирләрдән, авыртулардан, вируслардан бөтен кеше авыртып бетергә мөмкин, име? Әмма шул Аллаһның хакын саклаганга күрә, Аллаһның чикләрен чыкмыйча шушы гөнаһларны кылмаганга күрә Аллаһ Тәгалә саклый сиңа. Я җиңелчә генә авыртып китәсең син, яки сиңа ул вирус гомумән эләкми. Сине саклый Аллаһ Тәгалә нәрсә? Малыңны саклый штрафлардан, саклый исрафтан, саклый караклардан, саклый балаларыңны. Менә бу баланы саклау дигәндә аерым нитеп була. Ни? Менә Кәф сүрәсе. Кәф сүрәсендә бар бит әле. Хидр белән Муса алейхиссалам юлга чыгалар да бер теге җимерек койманы нитә, рәтләп куя. Һәм Муса алейхиссалам әйтте, ну, нәрсәгә инде моны рәтләп торасың, калдырып китмисең ди инде. Нәрсә ди Хидр алейхиссалам? Ва кана абухума салиха ди, чөнки аларның ди аталары ди, ягъни әти-әниләре ди инде игелекле кешеләр иде, салих, изгелек кылучы ди. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылучы, хәерле гамәл кылучы ди. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә әмер итте ди, шушы анда бит койма ава икән инде, агачлар ава, башка нәрсәләр ава, шушы койма астында ди, шушы әти-әниләрнең балаларына калдырган хәзинәсе, малы, мирас ята ди. Аларга шушы мирасны, шушы хәзинәне табырга җиңелрәк булсын өчен ди, Аллаһ Тәгалә әмер итте ди, аны чистартып, тәртипкә салып куярга. Һәм чынлап та, менә безнең изгелек, игелек Аллаһка буйсыну сәбәпле, Аллаһ сакларга мөмкин икән безнең балаларыбызны да, һәм шушы аят шуңа дәлил булып тора. Теге Ибн Мусәйб әйткән ич үзенең малаена. Эй улым ди, я бунай ди, ла зиданна фи салати мин әҗлик ди. Мин намаз укуымны, шушы нәфил намазларымны ди, арттырам ди, укуымны ди, тагын да күбәйтәм ди, синең өчен ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләдә өмет итәм ди, шушы изгелегем, шушы артык нәфил намазлар уку сәбәпле Аллаһ Тәгалә сине саклар ди. Төрле проблемалардан, бәла-казалардан, юл фаҗигаләреннән, авыртулардан. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә ди, "Ва кана абухума салиха" ди, шушы Кәһф сүрәсенең 83-нче, 82-нче аятында. Чөнки аларның әтиләре игелекле кеше иде. Без игелекле кеше булабыз, әгәр дә без Аллаһның әмерләрен үтәсәк. Өстәмә, монда әйтелми әле фарызларны гына үтәү. Ә өстәмә намазлар уку, өстәмә уразалар тоту, өстәмә сәдакалар бирү. Һәм шуңа да менә без изге, хәерле гамәлләр кылабыз икән, бу сәбәп була ала безнең балаларыбызны да Аллаһы Тәгалә саклау астына ала. Һәм әле шулай ук бик менә теге хәдисләр бар бит, үзебезне бигрәк тә яшьлек вакытында, яшь чагында Аллаһ өчен саклыйбыз икән, шушы яшьлегебезне гыйбадәттә, изгелектә үткәрәбез икән, Аллаһы Тәгалә картлык вакытын безне нәрсәдә сәламәтлегебезне, акылыбызны саклаячак. Менә Әбу Тайб Әт-Табаридан сораганнар бит. Аның инде яше 100-дән узган булган, әмма 100-дән узуга карамастан, ана акылы шул хәтлек зирәк булган, истә тоткан, бөтен нәрсәне сөйли торган, аңлата торган булган һәм бик гаҗәпләнгәннәр. Ничек син шушы яшькә җитеп тә, 100-дән узып, акылың шундый сакланды синең дип. Һәм ул нәрсә дигән? Һәзихи җавари хафазнаһу ан мааси фи сигр дип. Шушы тәнемне ди, сәламәтлегемне ди, яшь вакытта ди, кечкенә вакытта Аллаһ өчен сакладым ди. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылуда, гөнаһтан тыелуда, теге мааси гөнаһлардан тыелудан сакладым ди. Шуңа фахафазаһу Аллаһ алейна фил кибр. Шуңа күрә олы яшьтә Аллаһ Тәгалә безне саклады ди. Димәк, нәрсә? Без үзебезне хәдистә дә килә, кем яшьлеген ди Аллаһка итагать итүдә, гөнаһтан саклауда үткәрә икән ди, Аллаһ Тәгалә картлык көнендә аны саклар. Менә бар бит мәчеткә, менә безнең монда йөрүче бабайлар арасында да яшьлеген шушы Аллаһ өчен саклаганнар, менә әйтәләр бит, менә мин яшь вакытында беркайчан намазымны калдырмадым, авызыма бер тапкыр да аракы алмадым дип. Һәм бүгенге көндә дә 90 яшькә җитүгә алар нишлиләр? Намазларын басып укыйлар. 90 яшьтә булса да инде хәтерлиләр менә. Хәтта теге авыртканда да хәлен белергә киләсең өйләренә. Авыртып ята инде, бәлки соңгы сулышын сулыйдыр. Әмма хәтерли бөтен нәрсәне. Анда 3 ел элек нәрсә эшләдең син? Энекәшең нишләп йөри, әниең шунда эшлиме әле дип, ягъни хәтерләре бар. Беләбез бит менә гарәп илләрендә дә кайбер шейхлар диек инде, кайбер галимнәр 83 яшь, 85 яшь, әле коляс, кайберләре коляска белән этеп китерәләр, кайберләре таякка таянып килә. Шундый 80-нән узган булса да дәресләр бирәләр, укытып йөриләр. Һәм әле алар безнең кебек китаптан, кәгазьдән тотып сөйләмиләр, бөтен нәрсәне яттан сөйлиләр. Менә бу күрсәтә, әгәр дә без яшьлек чорында үзебезне, сәламәтлекне, тәнебезне гөнаһтан саклыйбыз икән, һәм шушы сәламәтлек белән изгелек, игелекле гамәлләр эшләргә тырышабыз икән, яшь вакытта Аллаһ Тәгалә безне картлык вакытында да акылыбызны, хәтеребезне һәм инде басып укый торган аякларыбызны саклыячак. Ә бу күрсәтә, малыбызны, менә Аллаһ Тәгалә өчен без сакласак үзебезне, Аллаһ Тәгалә картлык көнендә дә саклаячак. Һәм бу дөньядан менә шушы саклау. Малыбызны саклыйбыз икән, хәмер, харам алудан, исраф итүдән төрле кирәкмәгән яра, бары тик сәдака бирүгә, туганлык җепләрен ныгытуга, әти-әнигә ярдәм итүгә, мохтаҗларга ярдәм итүгә, балаларыбызга, гаиләбезгә хәләл ризык алып кайтуда шушы малыбызны тотабыз икән, саклыйбыз икән төрле гөнаһларны. Аллаһ Тәгалә шушы малыбызны да саклаячак. Штрафлардан да, артык чыгымнардан да, караклардан да. Машинабыз белән йөрибез икән, бары тик машинабызны саклыйбыз икән. Шулай бит инде харам җирләргә йөрүгә, җыен күңел ачуларга, җыен анда клубларга, җыен дискотекаларга дигәне, хәмер эчә торган җирләргә, кальянныйларга барудан машинабызны саклыйбыз икән, бары тик изгелек юлында мәчеткә йөрү, туганнарга кайту, әти-әнигә кайту, мохтаҗларны берәр кая больницага алып барып кайтырга, шундый юлда тотабыз икән, Аллаһ та машинабызны саклый. Ватылудан, май ашаудан, бензин күп ашаудан, менә күрәбез бит. Кайбер кеше яңа машинала, теләсә кая йөргәнгә күрә, гел ватыла алган, том май ашый башлый, бензинны күп ашый. Ә кемдер изгелек юлында йөри, Аллаһ та саклый аны. Штрафы да килми, май да ашамый, бак салып куя, атналар буе йөри. Шуңа күрә менә Аллаһның хөкемнәрен саклау үзебезгә файдага. Без аны аңлап кына бетермибез. Һәм икенче Аллаһны саклау монысы күпкә мөһимрәк инде нәрсә? Әгәр дә без шушы кушканнарны үтибез икән, Нәрсә? Аллаһы Тәгалә безнең динебезне, иманыбызны саклый. Монысы тагын да мөһимрәк. Дөнья әле ул вакытлыча, бүген бар, иртәгә юк без. Ә менә иман саклау, динебезне саклау, ансы инде күпкә мөһимрәк. Чөнки ул безне мәңгелек тормышыбызга илтә торган әйбер. Дин. Шулай бит? Шуңа күрә без диндә менә тагын да файдалы гыйлемнәр алырга, Аллаһ Тәгалә Коръәнен тәфсирен өйрәнәбез икән, Пәйгамбер хәдисләрен өйрәнәбез икән, намазларыбызны вакытында укып, тагын өстәмә нәфелләр, төнге намазлар, уразалар тотып, өстәмә сәдакалар биреп, тирә-ягыбызда булган кешеләргә ярдәм итеп, һәм башка һәм башка изгелекләр кылып шулай динебезне саклыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безнең шушы иманыбызны да саклаячак. Һәм иманыбызга нәрсә файдалы, Аллаһ Тәгалә шуны гына бирәчәк. Динне ныгыта торган нәрсә Аллаһ Тәгалә безгә файдалы, шуны гына бирәчәк. Менә кайбер кеше зарлана. Менә намазда бит инде ди, диндә бит инде ди, менә иманда бит ди, ни өчен ди һаман авырту авыртам шундый менә дәвалана алмыйм ди. Димәк, синең иманың өчен шушы авырту сиңа файдалы. Чөнки Аллаһ Тәгалә синең иманыңны белә. Әгәр дә син шушы авыртудан дәваланып, терелеп чыгасың икән, бәлки син тәкәбберләнеп, шушы намазыңны калдырырга мөмкинсең. Яки тәкәбберләнеп, хәзер эшләми торган гөнаһлар эшләргә мөмкинсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә белә, шушындый халәттә тоту синең иманың, динең өчен файдалы. Кайбер кеше әйтә, менә мин намазларны да укыйм, уразаларны да, ну, бай яшәмим. Миллионнарым да юк, Porsche Cayenne да юк минем. Аллаһ Тәгалә белә. Димәк, синең иманың өчен шушындый халәттә яшәү өчен очка ялгап диек инде, гади генә грантыда йөрү, ул синең иманың өчен хәерле. Чөнки син гади, кешелекле, ярдәмчел итәсең. Чөнки сиңа миллионнар ава икән, Мерседеслар килә икән, син тәкәбберләнеп, Нишлисең? Йөз чөереп, кешегә дә ярдәм итүне ташлыйсың, мәчеткә дә йөрмисең, намазыңны да укымыйсың. Бар бит шундый менә кардәшләр бар иде. Гади генә йөргәндә, гади генә 14 десяткада диде инде. Мәчеткә дә йөриләр иде, ярдәмчел дә иде, кешеләргә дә ярдәм итәләр иде, Коръән дә ятлыйлар иде, араб теле дә өйрәнәләр иде. Әмма үсеп киттеләр, миллионнар эшли башладылар, яхшы кыйммәтле машинага утырдылар, все, мәчеттә дә юк алар, кешегә дә ярдәм итмиләр. Коръән ятлау да бетте. Гомумән, инде шик туа башлый, җомгада да күренми ул. Күрәбезме? Аллаһ Тәгалә безгә менә моны гыйбрәт өчен күрсәтә. Менә гади вакытта яшәгәндә ул ди иманлы, шуны динен саклый иде. Менә Аллаһ Тәгалә бирде, мал ачты ди, все. Диннән тайпылды ди. Шуңа күрә без белмибез нәрсә безгә хәерле, безнең иманыбыз өчен. Кайбер кеше киресенчә, менә ул бай, теге намазын да тота, Аллаһ Тәгалә биргән аңа малын. Димәк, аңа шулай хәерле. Әгәр дә ул хәерчелеккә төшә икән, ул киресенчә көферлеккә төшергә мөмкин. Киресенчә Аллаһка итагать итүдән нишләргә мөмкин? Тайпылырга мөмкин. Шуңа да менә бу күрсәтә инде Аллаһы Тәгалә менә иманыбызны саклый шушы матди мал ягыннан да нәрсә безгә файдалы. Кайбер кеше киресенчә сәламәт, авыртмый. Менә ул бер дә авыртмый инде дип әйтәбез. Димәк, аның иманы дине өчен шулай авыртмыйча, хәерлерәк, әгәр дә ул авыртуга сабыша икән, авыртуга авырту килә икән, ул киресенчә зарланып, нәрсәгә килде менә, йөрим бит әле дип, киресенчә инде начар сүзләр сөйләп, киресенчә дингә карашы үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә менә без Аллаһ Тәгаләнең шушы хокукларын үтибез икән, үзебезнең тәнебезне, акылыбызны саклыйбыз икән гөнаһлардан, Аллаһ Тәгалә безнең иманыбызны да саклыячак, динебезне дә саклыячак һәм иманыбызга нәрсә файдалы шуны гына бирәчәк. Без бит белмибез нәрсә безгә файдалы. Һәм шушы саклау сәбәпле Аллаһ Тәгалә төрле авырлыклардан безгә җиңеллек тә бирергә мөмкин. Шуңа да Аллаһ Тәгалә менә безгә ни шушы аның чикләрен саклап, аның гына әмерләрен үтәп яшәргә язсын. Һәм әле менә шулай ук шушы гөнаһ кылук диек инде, аның чикләреннән чыгу Аллаһ Тәгалә бу дөньяда да күрсәтергә мөмкин. Теге кайбер галимнәр әйтә торган булган бит. Менә мин ди берәр гөнаһ кылсам ди, аның әсәрен Аллаһ Тәгалә күрсәтә иде. Я хезмәтчемдә ди, я хатынымда ди, я баламда ди, я утырып йөри торган теге ишәгемдә ди. Тыңламый башлыйлар иде, телләшә башлыйлар. Ә киресенчә изгелегемне арттырам, гөнаһлардан тыелаем ди. Киресенчә хезмәтче дә ди, минем аста эшләүче эшчеләр дә ди, җиренә җиткереп эшлиләр иде, сүзне тыңлыйлар иде. Теге ишәгем дә тәртипле генә йөри иде. Бүгенге көндә дә күрә алабыз бит инде шушы, мәсәлән, гөнаһтан тыелабыз икән, шулай бит. Машинабыз да матур гына йөри, хатыныбыз да матур мөгамәлә кыла, балаларыбыз да сүзебезне тыңлый. Ә гөнаһка баттык, киресенчә булырга мөмкин. Машиналар да ватыла башлый, хатыныбыз да телләшә башлый, балалар да тыңламый башлый. Шуңа күрә менә шушы гөнаһтан тыелу Аллаһның әмерен үтәү, ул безгә файдага икән. Күңел рәхәтлеге өчен дә, динебез өчен дә һәм нәрсә өчен дә инде? Дөньябыз өчен дә. Шуңа күрә менә бу озакка сузмас өчен берничә дәрес ясарга булдык. Шушының белән туктарбыз. Менә бер хәдиснең бер өлеше. Аллаһ Тәгаләнең хокукларын, әмерләрен сакласак, Аллаһ Тәгалә безне дә саклаячак. Шуңа күрә Аллаһның саклавын телибез икән, димәк, нишләргә кирәк? Аллаһ әмерләрен үтәп, аның гөнаһларыннан ерак булырга. Аллаһ Тәгалә менә хидәят тәүфик бирсен, шушы хәдисне аңлап, аны гамәлдә кулланырга Аллаһ Тәгалә ишекләрен ачсын иде. Аллаһ Тәгалә безгә шушы вәгазьләр белән вәгазьләнеп яшәргә, тормышта кулланырга ихтыяр көче, иман ныклыгы, тәкъвалыгыбызны бирсен ие. Һәм инде шушы хәдисләр белән, шушы кайбер аятлар белән инде Аллаһ Тәгалә яшәтеп, Фирдәүс җәннәтләренә кертсен ие. Субханакаллаһ бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول